Тапшыруны татар җәмәгатьчелеге өчен иң борчулы мәсьәлә 2021 елгы җан исәп нәтиҗәсеннән башлыйбыз. Ул бу атнада милләт зыялыларын 2017 елгы тел мәсьәләсе кебек уйландырды. Яңа саннарны Росстат ни өчендер 31 декабрьдә игълан итте. Әмма татар үзенә аннан күңелне җылытырдай бер мәгълүмат та тапмады диярлек. Россиядә татар халкы 597 мең кешегә кимегән. 2010 ел белән чагыштырып карасак, бу 11% аерма дигән сүз. Менә хәзер Россиядәге татарлар күпләп яшәгән 10 төбәк исемлеген карыйк. Соңгы 10 елда аларда татар халкы 30 меңнән алып 65 меңгә кадәр кими. Кемдер моны җан исәпнең өлешчә интернет аша узуына, бар кешенең аңлап бетермәвенә, кемдер пандемиягә туры килеп, ягъни өйләргә кертмәү белән бәйләп аңлатты һәм бу җан исәпне иң камил булмаганы дип атады. Монда хаклык бар, чөнки әле Казанда яшәп, минем фатирга да исәп алучы килмәде. Монда нәрсә мөһим? Җәмәгать ярый да, әгәр дә 2021 елда исәп алганда шушы бер кочак сәбәп бер вакытка туры килгән ди. Ул очракта бу техник җитешсезлек. Тагын 10 елдан җан исәп бик оешкан өстә уздырылып, татар саны өлешчә кайтырга да мөмкин. Әгәр дә бу сан халкыбызның чыннан да табигый кимүе яки милләтен күрсәтмәве үз аңлатышу белән бәйле икән, бу әлбәттә инде икенче мәсьәлә. Бүген белгечләр татарны кайдан эзләмәкче? Фәйрүзә Мәҗитова шул хакта. Җан исәп нәтиҗәләре буенча Россиядә татар яшәмәгән бер генә төбәк тә юк. Илдә бүген 4 миллион 713 мең 669 татар яши дип исәпләнелә. Татарстанда без 78 меңгә артып, 2 миллион 91 меңгә җиткәнбез. Ләкин ни гаҗәп, Россиянең башка барлык төбәкләрендә дә татарлар саны кимегән. Менә борын-борыннан милләттәшләребез күпләп яшәгән Свердлов өлкәсе. Бүген рәсми саннарга караганда монда 93 мең 516 татар яши. 2010 ел белән чагыштырганда 50 меңгә кимегән. Халык бу саннарны дөреслеккә туры килми ди, чөнки аларның байтагына исәпчеләр кертмәгән. Мин 97 елдан бeri монда торам, Свердловский областьта. Аңа хәтлек бер торган идек. Көттек тә, ну Килешемне алыншытасың инде. Эзләп барып булмый бит аларны. Үзебезнең танышлардан сорадым, мин барысыннан да килделәрме? Юк, килмәделәр диделәр. Минең яни өйдә көн-төнен мин өйдән дә чыкканым юк дигән кебек эш белән генә шәһәргә барып киләм. Юк, берсе дә килделәр исә кулашыбызны җәеп, шәйләр эшереп, кунак итеп чыгарып җибәрер идек. Чиләбе өлкәсендәге татарлар да шул ук сүзне сөйли. Юк, килмәделәр. Шалтыратмадылар да. Үзегез үттегезме соң килеп? Юк. Аны шалтыратмагач, килмәгәч, бер кайда чакырмадылар. Телевизордан ишеттем дә, шулай итеп үтеп китте. Магнитогорскидагы үз хәбәрчебез Гөлдар Хафизова да үзе яшәгән җирдә татарлар саны кимүен авыр кабул иткән һәм шәхси сораштыру уздырган. 2021 елда узган җан исәптә халык санын язучылар сезгә килделәрме дип мин танышларымдан сораштырдым. 23 кешенән 3-се ие дип җавап бирде. 4 кеше хәтерләмәде. 16 кеше килмәде диде. Оренбург, Төмән татарларын да шул рәвешле исәпкә алмыйча төшереп калдырганнар күрәсең. Монда шутламаганнар. Шул кешеләр бар. Шул авылда исән-саулар, балалар тудырып ятабыз, эшләп ятабыз. Росстат мәгълүматлары буенча Россиянең 9 төбәгендә татарлар аеруча күп кимегән. Кайберләрендә хәтта без 60 меңгә кадәр азайганбыз. Иң гаҗәбе шул, бу милләттәшләребез күпләп яшәгән төбәкләр. Кими буенча беренче урында Мәскәү, икенче урында Чиләбе өлкәсе, өченче урында Свердловск өлкәсе. Аннан соң Ульяновск һәм Оренбург өлкәләре. 10 ел эчендә күрше Башкортстанда 35 меңгә якын татар юкка чыккан дип исәпләнелә. Сорау бирергә кирәк. Әлеге халык санын алу вакыты нинди чорга туры килде соң? Пандемия чорына, ковид шикләүләре һәм иң мәкерле дошман безнең өчен ковид һәм пандемия булды. Игътибар итегез саннарга 16 миллион 600 мең кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән. 600 мең югалган татар шушы 16 миллион эчендә булырга тиеш ди белгечләр. Бу сан 10 ел элеккегә караганда 3 тапкыр зуррак. 2010да милләтне күрсәтмәүчеләр 5 миллион ярым кеше генә булган. Гадәттә эре шәһәрләрдә бик күп квартираларга криминаль переписчиклар. Һәм аның нәтиҗәләрен алалар полиция чыганакларыннан, анда һәр закон буенча милләтне күрсәтергә ярамый.
туган телдә юк инде дәрес иткән вакытта. Җанисәп нәтиҗәләре буенча татарлар Россиядә сан буенча 2нче урында тора. 3нче урынга башкортларны узып чеченнәр чыккан. Аварлар һәм дагыстанлылар да 10 ел эчендә шактый арткан. Башка милләтләр рус, татар, башкорт, чуаш, казаклар кимегән. Тик ни генә дисәң дә алар арасында татар кадәр күп кимегән милләт юк. Әкренләп бу җанисәпне үзебезгә дә үтәргә кирәк, татар халкы күпме икәнен. Бу атнада Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура җыелышында да шундый тәкъдим яңгырады. Татарларның төгәл санын белү өчен төбәкләрнең җанисәп комиссияләренә мөрәҗәгать итеп бәйсез җанисәп уздырырга. Һәрбер төбәктәге татар оешмаларына мөрәҗәгать итәргә, алар мөрәҗәгать итсеннәр үз чиратларында җирле переписка комиссияларга һәм сорасыннар, каяк китте без татар дип. Җавап бирсен комиссия. Бу фикерне башка белгечләр дә хуплый. Безгә үзебезгә дә бәйсез эшке мустақил җанисәп уздыру кирәктер. Әмма аны постфактум түгел менә яки алдан, яки параллель рәвештә эшләргә кирәк. Чөнки без бүгенге көндә безнең позицияларыбыз көчлерәк булыр, безнең дәлилләр булган булыр. Чөнки кырыс сүз белән генә аны дәлилләп тә аңлатып та булмый халыкка. Халык санын алудан халык санын алуга һәр даим югары профессионал дәрәҗәдә әлеге мәсьәләләр белән шөгыльләнә торган аз дигәндә төркем булырга тиеш. Дәүләт карамагында ниндидер профессионаллар булырга тиеш бит. Рәсми саннар буенча исә илдә татарлар 2021 елда 4 миллион 700 мең генә кеше булып тарихка керәчәк. Бүгеннән башлап, беренче бюро утырышыннан башлап, без инде 2030 елда үтәчәк халык саны эшенә кирип китәргә тиешбез. Бу җанисәпне күпчелек белгечләр иң камил булмаганы дип атады, әмма артка юл юк, сабак кына бар. Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәитова, Рәмзил Гарипов, Адымнар.